яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Үзегезне и якыннарыгызны саклагыз, безгә вакцинациягә килегез. Әлбәттә, тоҗлы вируска каршы көрәш дәвам итә. Укытучы булу теләге ул миңа кичкенәдән үк килде. Укытучы нинди булырга тиеш? Бәйрәм белән котлыйм. Бүген мөхтәрәм хезмәт ияләре һөнәри бәйрәм уңаеннан котлаулар кабул итә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов иртәнге планеркада штаб, министрлык һәм ведомство җитәкчеләре алдында вакцинация буенча эшне көчәйтергә һәм куркынычсызлык таләпләрен үтәүне контрольдә тотуны катгайландырырга дигән бурыч куйды. Бу хакта Татарстан Республикасы президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова хәбәр итте. Рөстәм Миңнехановны бигрәк тә 60 яшьтән өлкәнрәкләр арасында вакцинацияләүнең түбән темплары мәсьәләсе борчый. Бу риск төркеме ешрак авырый һәм күбрәк кенә үлем нәтиҗәләренә китерә. Бүген бу категория гражданнар арасында бары тик 23,5% прививка ясалган. Көн саен кешеләрне югалтабыз. Гражданнарыбызның сәламәтлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Безнең гамәлләрне ничек теләсәгез, шулай аңлый аласыз. Әмма сүз безнең кешеләрнең сәламәтлеге турында барганда, без иң катгый чаралар күрәчәкбез, дип белдерде Рөстәм Миңнеханов. Ул шулай ук Роспотребнадзорның игътибарын чикләү чараларының үтәлешен контрольдә тотуга һәм күп санда кешеләр катнашында чаралар буенча тәкъдимнәр кертү зарарлыгына юнәлтте. Тоҗлы вируска каршы вакцинация ясау кампаниясе дәвам итә. Вакциналарның төрләре кайсы организмга тәэсире хакында медицина белгечләре безнең хәбәрчеләргә кабат сөйләде. Теманы Алса Амирова дәвам итә. Лена Игнатьева тоҗлы вируска каршы вакцинацияны ясатырга 3нче поликлиникага яңа килгән. Вакцина ясатмау мәсьәләсен үзе өчен күптән үк хәл иткән булса да, күзләренә операция ясату сәбәпле поликлиникага килүне кичектереп торган. Менә эшләремне бетердем, чтоб туганнарны ишелетмәскә, себя как-то обезопасить. Бүген Әлмәт районында коронавируска каршы вакцина ясатучы кешенең 20 мең ярымнан артыгы 3нче поликлиникага туры килә. Булар Спутник Гамковид-Вак, Спутник Лайт, Ипивак һәм Ковивак. Шушы 4 вакцина арасыннан Спутник Гамковид-Вак, башкача әйткәндә Спутник Ви вакцинасы чит илләр тарафыннан кабул ителә. Вакцина 2 тапкыр ясатыла, икесе арасында 21 көн. Бу дөньяда ирекле әйләнешкә кергән беренче вакцина һәм бигрәк тә мөһим инде 3нче сынау фазасын узган. Димәк, аның гамәлләре аеруча яхшы өйрәнелгән дигән сүз. Эшләнмә 2020 елның августында ук теркәлгән. Спутник Ви вакцинасы 30 илдә рөхсәт ителгән һәм куллану өчен Россия вакцинасын хуплаган дәүләтләр саны көн саен арта бара. Спутник Гамковид-Вак содержит два компонента. Первый компонент Спутник Гамковид 2 компонентлы вакцина. Беренче компонент аденовирус кеше 26 серотиплы. Ул аксым. Икенче компонентта шулай кешенең аденовирусы бар. Бары тик 5нче серотипта аксым алып баручы. Ягъни үтерелгән вакцина. С-белок, то есть неживая убитая вакцина. Спутник Лайт спутник вакцинасыннан бер компонентлы вакцина булу белән аерылып тора. Аның составында да үтерелгән вирус. Спутник Лайт он содержит только аденовирус человека 26-го серотипа, несущий S-белок. Спутник Лайт белән без яңа коронавирус инфекциясе белән чирләүчеләрнең һәм вакцинацияны инде 2 тапкыр спутник белән үткән. Тагын ярты елдан соң кабат вакцинация ясаучы кешеләрне вакциналаштырабыз. Ягъни ул кабат вакцинация ясау өчен күрсәтелгән. Рекомендован для повторной вакцинации. Ипивак һәм Ковивак синтетик нигезле булулар белән аерылып тора. Бу препарат ярдәмендә организмда антитәнчекләр тизрәк барлыкка килә. Шуңа күрә 14 көннән икенче прививка ясала, диде белгеч. Это синтетический препарат, тоже, который содержит S-белок. Им мы вакцинируем тоже двукратно, но интервал 14 дней. Ковивак тоже вакцина инактив. Ковивак инактивлаштырылган вакцина, әмма биредә югары концентрациялы суспензия, ул чистартылган. Шулай 2 тапкыр вакцинаштырылабыз, әмма 14 көн интервалы белән. Тоже 14 дней. Үзегезне и якыннарыгызны саклагыз. Безгә вакцинациягә килегез. Алса Амиров, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга кичә мөгаен кайбер кушымталарның эшләмәвен сизмәгән кеше булмагандыр. Facebook, Instagram, WhatsApp һәм башка кушымталар 7 сәгатькә диярлек сафтан чыга. Глобаль өзеклектән соң алар яңадан эшли башлады. Белгечләр аңлатканча, техник җитешсезлекләр магистраль маршрутизаторларның конфигурация эшләренә бәйле булган. Эшләүчеләр аныклап узганча, масса күләм өзеклекләр кулланучылар турында мәгълүматны ачуга китермәгән. Тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген илебездә укытучылар көне. Бу көн Советлар Союзы чорында гамәлгә куелып, октябрьнең 1нче якшәмбесендә билгеләп үтелә башлый. Бу традиция әле дә саклана, тик 1994 елдан башлап аның үз көнен булдыралар. Бөтен дөнья укытучылар көненә туры китереп, улуг затларның һөнәри бәйрәме 5 октябрьдә билгеләп үтелә. Алса Амирова дәвам итә.
Әлмәт район укытучыларының иң-иңнәрен котлар өчен Әлмәт башкарма комитетында җыйдылар. Аларны район башлыгы Тимур Нагманов котлады. Для каждого жителя Российской Федерации, как только он входит в сознательный возраст, День учителя, наверное, становится невероятно важным событием, которое нас сопровождает в течение всей жизни. Башта балалар бакчасы, аннары мәктәп. Сез укытучылар безнең белән гел янәшәдә. Һәр вакыт белем бирәсез. Хәзерге заманда уңышка ирешер өчен белем тупларга, укырга кирәк, диде ул үзенең чыгышында. Алга таба шәһәр һәм район мәктәпләре укытучыларын Россия һәм Татарстан район мактау билгеләре белән бүләкләү тантанасы булды. Бүләк алучылар арасында колабызның 10нчы мәктәбенең татар теле укытучысы Гөлназ Минфарухшина да бар. Ул инде 20 елдан артык балаларга ана теле укыта. Гөлназ ханым Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгының мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Укытучы булу теләге ул миңа кичкенәдән үк килде. Миндә бу һөнәргә мәхәббәтне уятты минем беренче укытучым Мутикова Клара Глюмовна. Мин үземнең дәресләремне иң беренче шушы Клара Глюмовнаның дәресләренә ошатып, җанлы иттереп оештырырга тырышам. Яратып башкарам үз фәнемне һәм балаларда шушы туган телгә мәхәббәтне тагын да үстерергә, тагын да арттырырга тырышам. Укытучыларга карата хөрмәт һәм мәхәббәт мәктәп бусагасын атлап керү белән үк формалаша. Юкка гына күпләр тәүге остазларын гомер буе хәтерли һәм рәхмәт белән искә ала. Укытучы нәкъ безнең класс җитәкчесе кебек балалар белән уртак тел таба торган, аларны яхшылыкка өйрәтә торган, аларга белем бирә торган, балаларны ярата торган булырга тиеш. Укытучы белемле, игътибарлы, сизгер булырга тиеш. Нәкъ шушы сыйфатлары белән ул укучы балада белемгә карата мәхәббәт уята. Алсамир Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балаларның теле кыңгырау, гел шыңгылдый, яуамың сорау, барысына да җавап биргәнсез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Фәнис Яруллин шигыренә Әхмәт Хайретдинов язган җырдагы сүзләр дөньядагы иң изге, саваплы һәм хөрмәткә лаек һөнәр иясе булган мөгаллимнәргә иң туры килә торгандыр мөгаен. Аларның хезмәте авыр һәм катлаулы, шуңа да карамастан, гомерләрен балалар укытуга багышлаган бөек шәхесләрнең араңда булуы киләчәккә өметле карарга мөмкинлек бирә. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Бер гасырдан артык тарихы булган беренче мәктәптә бүген 69 кеше хезмәт куя. Шуларның 48-е укытучылар. Араларында хезмәт стажы 5 ел һәм аннан да күбрәк булганнар 90% тәшкил итә. Римма Гыймаддинова шул күпчелекнең берсе. Актаныш районы Адай авылы кызы биредә башлангыч сыйныф укучыларына белем бирә. Кайчандыр үзе дә шулай парта артында утырып, ашыга кул күтәреп җавап бирергә тырышкан кызчык менә инде 33 ел балачакта калуы белән бәхетле. Мәктәп бетереп, Чаллыда педагогия институтын бетергәннән соң 3нче мәктәпкә, шәһәребезнең 3нче мәктәбенә эшкә урнаштым. 21 ел анда эшләгәннән соң, менә бу хәзер 1нче мәктәптә 12нче ел хезмәт куямын. Чынлап та үз эшемне шундый нык яратам, эшкә килгәндә шундый әллә нинди бәхет диңгезенә чумган кебек иттереп киләм, минем күңелемдә шундый хисләр. Миңа шундый рәхәт мәктәптә балалар белән эшләргә. Алар белән нинди генә чаралар үткәреп булмый. Күңел һаман да яшь, мөгаен балалар белән эшләгәнгә, алар белән бер дөньяда кайнаганга һич тә картаясы килми торгандыр инде. Шул гомер эшләү дәверендә Римма ханым 7-8 буын баланың каләм тотып язарга, хәреф танырга өйрәтеп урта сыйныф казаткан. Бала буларак та, шәхес буларак та һәрбере кадерле, һәрбере якын миңа ди укытучы. Һәр вакыт аралашып торабыз, әти-әниләр ерактан күреп, исәнләшәләр, хәл-әхвал сорашабыз. Укучыларымның күбесе инде хәзер шәһәребездә медицина өлкәсендә укытучы булып эшләгән укучыларым да бар. Төрле җирдә эшлиләр. Бер-беребезгә мөрәҗәгать итсәк, берәр ярдәм сорапмы, берәр киңәш сорапмы, мин дә аларга бер вакытта да кире какканым юк, алар да миңа һәр вакытта да ярдәм итеп торалар. Баланы шәхес итеп тәрбияләүдә һәр укытучының төп технологик алымы кешелеклелек булырга тиешле, Римма Габделхаковна. Сәләтсез бала булмый, һәрберсенең кызыксынуын күреп ала белергә генә кирәк. Әлбәттә, бу башта әти-әнинең бурычы. Иң мөһиме, мәктәпкә килгәнче балага уйнап, дөньяны танып белергә мөмкинлек бирү зарур. Бер эшнең үтәлеше мин уйлыйм, менә шул моментта ничек яхшы булырга мөмкин, шулай ясарга кирәк. Программаның кайсын мактапта әйтергә әйтә алмыйм аерып, шунысы яхшырак, масана бармагыз укырга ди. Бу бит инде 2-2 тапкырлау, совет чорында да 4 иде, хәзер дә 4.
Мәктәпкә килгән сабыйларны укытты, кыш баласын очырган сыман алга таба үсешкә озат. Башлангыч сыйныф укытучысының үзе сайлаган язмышы шунардан гыйбарәт. Римма ханым да бөтен йөрәген менә инде 3нче ел чираттагы оя шибиләренә багышлаган. Алар өчен ул иртәдән кичкә кадәр әни дә, апа да, остаз да, янәшә басып уенга бирелә торган яшьтәш тә. Рәдифә Нугманова, Алия Бәйрәмалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер без кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Алга таба безнең чыгарылышта. Вам выясняются ваши права подсудимые. Наркотиклар белән бәйләндеңме? Закон кырыс. Пушкин картасы значогы бар анда. Пушкин картасы яшьләрне сәнгатькә илтә. Әлмәт шәһәр судында элек хөкем ителмәгән иратка карата эш каралды. Ул Россия Федерациясе Җинаять кодексының 228 маддәсе буенча гаепләнә. Утырышның ничек үтүе Алия Бәйрәмалова да күреп кайтты. Вам выясняются ваши права подсудимые. Законсыз эшчәнлеккә китәсең икән, җәзасын да ал. Хөкем итүчеләр эскәмиясендә наркотик мәддәне шәхси куллану өчен сатып алган Әлмәтле утыра. Заказал через глобальную сеть интернет на сайте Метеошоп по неустановленным следствием лица синтетическое наркотическое средство 1-фенил, 2-пиролидин, 1-илпентон, 1-он. Производное наркотическое средство N-метилофедрон перечислить на указанный неустановленным следственным лицом счет денежные средства в сумме 2600 рублей. Предназначены для приобретения наркотического средства. Ул билгесездән хәбәр алып, наркотик качырылган җиргә китә һәм тотыла. Все, я ее положил в сумку, все, сел в машину. Мин аны сумкага салдым, машинага утырдым һәм өйгә барып җиттем. Йорт кырыенда мине тоттылар. Пошел, с торца начал идти, и меня уже запирали. Ир элек хөкем ителмәгән, өйләнмәгән, әмма ул аннан бала көтүче кыз белән яши. Тормыштагы күңелсезлекләр аркасында гына бу адымга бардым дияр кеше. Тик моның өчен үкенә һәм суд аңа карата иректән мәхрүм итү белән бәйле җәзаны кулланмауларын сорый. Обещаю, что больше уж такого не повторится, потому что это первый, как говорится, и последний раз. И то есть я уже, когда меня задержали, после этого еще, осматриваюсь в Мактаме, сдаю анализы, то есть не употребляю. И обещаю, что употребление больше не будет этого. Больше не повторится и не сажайте, пожалуйста. Гаепләү ягы судтан хөкем ителүчегә гомуми режимлы колониядә 3 елга ирегеннән мәхрүм итүне сорый. Яклау ягы киресенчә, судтан кырыс җәзага тартмауларын һәм хөкем ителүченең адресына бары шартлы срок кына куллануларын сорый. На основании изложенных уголовными статьями 307-309 ФК РФ суд приговорил признать Балашова Алексея Александровича виновным в совершении преступления, предусмотренного участию в 2 статье 228 Уголовного кодекса Российской Федерации, назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком 3 года. На основании статьи 73 УК РФ назначенное Балашову наказание считать условным, установив ему испытательный срок 2 года, в течение которого осужденный должен поведение доказать свои исправления. Ялгышкан үз гаебен аңлаган һәм таныган. Ир бу юлга башка бер кайчан да китмәячәген вәгъдә итә. Алия Бәйрәмалова, Динара Гантинова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 6 октябрь көнне Әлмәттә халыкка хәбәр итү системасын тикшерәчәкләр. Ул вакытта халык сиреналар тавышын көчәйткечләр аша хәбәрләр ишетәчәк. Хәбәр итү системасын комплекслы тикшерү безнең илдә елына 2 тапкыр үткәрелә. Хәбәр итүнең җирле һәм локаль системаларын шулар исәбеннән гадәттән тыш хәлләр булуы яки килеп чыгу куркынышы турында ашыгыч хәбәр итүнең комплекслы системасын тикшерү 6 октябрьдә үтәчәк. Мондай тикшерүләр гражданнар оборонасы идарәсенең техник системасын даими әзерлектә тоту һәм хәрби конфликтлар яисә шушы конфликтлардан килеп чыккан куркынычлар, гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда яисә аларның чыгу куркынышы булганда, шулай хәбәр итү системасын алда торучы язгы су китүләр һәм җәйге яңгыр куркынышы вакытында халыкка хәбәр итү өчен үткәрелә. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында узган 76-нчы сезонның нәтиҗәләре һәм чираттагысының үзенчәлекләре хакында фикер алыштылар. Масса күләм мәгълүмат чаралары өчен әзерләнгән матбугат конференциясендә агымдагы елның 1 сентябрьнән гамәлгә кертелгән Пушкин картасы хакында да сүз булды. Әлмәт драма театрында аның буенча карта хуҗалары яшенә туры килердәй 44 спектакль әзерләнгән. Әгәр дә зал тулыланышын исәпкә алып санасаң, бу 19 000 яшь Әлмәт тамашачысына дәүләт хисабына спектакль карау мөмкинлеге бар дигән сүз. Театр җитәкчелеге әлеге исемлек алга таба тагын да тулыланачак дип белдерде. Пушкин картасының асылы, аннан кемнәр файдалана ала һәм кайда куллана алачагы турында тулырак Фирая Юнусова дәвам итә.
Дәүләт ярдәме белән чыгарылган Пушкин картасы билгеле бер сума салынган 14 яшьтән 22 яшькә кадәр булган Россия гражданинына бирелә. Әлеге карта белән музей, театр, концерт залларына, филармония, консерваториягә һәм башка мәдәни чараларга барырга мөмкинлек бар. Яшьләрнең мәдәни чараларга йөрергә мөмкинлекләре булмау сәбәпле еш кына яшьләр мәдәнияткә кызыксыну югалта дип ишетәбез. Әмма өлешчә бу билет бәясе белән бәйле. Пушкин картасы яшьләргә максатчан матди ярдәм күрсәтү өчен чыгарылды. Пушкин картасын 14 яшьтән 22 яшькә кадәр яшьләр арасында һәркем ала ала. Тик моңа теләк һәм телефон булу мөһим. 2021 елда һәр Пушкин картасына дәүләт 3000 сум акча күчерәчәк, 2022 елның 1 гыйнварыннан аның күләме 5000 сум тәшкил итәчәк. Игътибарлы булыгыз, сумманы һәр елның 31 декабрына кадәр тотарга кирәк. Акча картага 23 яшь тулганчы ел сайын киләчәк. Яңалыклар вакыт алып баручы Лина Хәсәншина картаны инде колына да алган. Программа хакында ишетүгә беренчеләрдән булып файдаланырга булган. 1 сентябрьдән Пушкин картасы белән кулланып була. Буның турында ишеткәч тә мин госуслуги культура кушымтасын йөкләдем һәм анда үземнең аккаунтны булдырдым. Шундук минем виртуаль мир картасына 3000 акча күчте. Мин картада ясата алам, шулай ук онлайнда түли алам. Шулай ук берәр мәдәни чарага яки бинага барам икән, мин бу кушымта аркылы да түли алам. Госуслуги банк кушымталары булмаган кешеләргә банкның теләсә кайсы бүлегенә мөрәҗәгать итәргә була. Анда матур дизайнлы пластик карта чыгарачаклар. Моны виртуаль картаны рәсмиләштергән, әмма аны кулда тоту мөмкинлеге булган кешеләргә дә эшләргә була. Пушкин картасы булдыру өчен App Store яки Play Market'тан госуслуги культура кушымтасын йөкләргә кирәк. Аннан шунда үзеңнең аккаунтны булдырасың һәм күрергә була Почта банк мир дип язылган һәм аккаунт булдырганнан соң монда 3000 акча кертелә. Бу акчаны мәдәни чараларга гына туздырып була. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Программа кысаларында барлык чараларга билетлар исемлеге электрон почтага килә. Шуңа күрә беренче этапта шәхесне раслаучы документны үзегез белән йөртергә кирәк булачак. Якын арада QR-кодлар сервисын тулыландыру планлаштырыла, алар ярдәмендә кулланучыны белергә мөмкинлек тудырылачак. Проектка илнең барлык төбәкләреннән 1350дән артык мәдәният учреждениесе кушылган инде. Араларында 500дән артык театр, 400гә якын музей, концерт мәйданчыклары, китапханәләр һәм иҗади белем бирү оешмалары. Безнең төбәктә Әлмәт драма театры, картиналар галереясы, Милли төбәкне өйрәнү музее, шулай ук ЮНЕСКО исемлегенә кергән Болгар тарихи археология комплексы, Зөя Утрау шәһәрчегедә исемлектә бар. Татарстанның көньяк көнчыгышында шулай ук Азнакайның милли төбәкне өйрәнү музее, Минзәләдә Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры, Яршалда дәүләт курчак театры, шулай ук Казанның дәүләт курчак театрына да барырга була. Фирай Юнусова, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты өчен Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбыз ахырында тагын бер куанычлы хәбәр, анысы спорт дөньясыннан. 1-2 октябрь көнне Казанда туган тел елына багышланган йөзү буенча республика ярышлары узды. Әлмәт Олимпия резервы спорт мәктәбе укучылары яхшы нәтиҗә күрсәтте. 200 метр ирекле стиль белән йөздә Мария Магдеева 1-нче, Даяна Хасаншина 2-нче, Таисия Шурунова 3-нче урын алалар. Ринал Сайфетдинов 400 һәм 800 метр ирекле йөзүдә 2-нче урынга ия була. Шулай ук Мария Магдеева, Даяна Хасаншин һәм Анастасия Кузьмина 1-нче ыллар разряды нормативын үти. Тренерлары Надежда Ажегина һәм Ксения Смирнова. Тагын бер файдалы мәгълүмат. Луч Әлмәт телеканалы сезнең смартфон экраннарында онлайн һәм бушлай. Моның өчен СПБ ТВ мобиль кушымтаны йөкләгез, Луч Әлмәт дип эзләгез һәм 2 телдә актуаль яңалык тапшыруларын, шоу-программалар, дөнья киносы шедеврларын, сериаллар һәм күп кызыклар карагыз. Безнең белән тәүлек буе булыгыз. Телевизордан безнең каналны төрле төймәдән карап була. Әгәр сезнең МТС икән, без 553-тә, Таттелеком икән 303, Татаиснефть булган очракта 27-нче төймәдә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.